Татарстаннан килгән эшлекле даирә вәкилләренең Мьянмадагы хезмәттәшләре белән әңгәмәгә ачык икәнлеге очрашу форматыннан ук күренә. Күзгә күз аралашалар. Утырыш башында ук Рөстәм Миңнеханов үзе белән оешма предприятие җитәкчеләрен юкка гына алмаганлыгын искәртә. Цель нашего визита, конечно же, расширить наши торгово-экономические контакты, наше сотрудничество, установить новые деловые контакты. И очень надеемся на вашу поддержку. Инвестициялар үсеше һәм тышкы икътисади элемтәләр министры У Аун Наинга президент республиканың автомобиль, авиа һәм суднолар төзелешендә мөмкинлекләре турында сөйләде. Көньяк һәм Көньяк-Көнчыгыш Азия базарында безнең югары технологияле продукцияны яхшы беләләр. Дөрес, Татарстан белән Мьянма арасында да товар әйләнеше артуга бара. Чагыштыру өчен, әле 2016 елда гына бу күрсәткеч $1,600,000 булса, былтыр 236 тапкырга артык. Надеемся, что в ходе визита деловые круги откроют новые направления для взаимодействия, договорятся о совместных проектах. И, конечно же, мы поддерживаем предложение уважаемого министра о подписании ряда документов между нашими бизнес-структурами. Түгәрәк өстәл утырышында КАМАЗ һәм Эйдес медицина оешмаларының мөмкинлекләрен тәкъдим иттеләр. Автогигант вәкилләре инде май аенда үз төркемен җибәреп, биредә җитештерү мәйданнарын ачу мөмкинлеген өйрәнәчәк. Мьянманың Дөге Федерациясе белән бездәге Рацин җәмгыяте арасында хезмәттәшлек документы имзаланды. Рөстәм Миңнеханов Мьянманың хөкүмәт рәисе, хәрби көчләре белән баш командующий Мин Аун Хлайн белән очрашты. Анда киләсе ел гыйнварында Россия белән ике яклы дипломатик хезмәттәшлеккә 75 ел тулачагы искә алынды. Рөстәм Миңнеханов Мьянма вәкилләрен Казан саммитта күрергә теләвен җиткерде. Визит может быть не такой уж длинный, короткий, но у нас уже масса впечатлений, масса планов и, конечно же, большое спасибо за хорошую организацию нашего визита. Өлкән генерал багланышларны автоинженерлык юнәлешендә нефть эшкәртүдә күрә. Татарстан вузларында белем алырга теләгәннәргә квотаны арттыру турында да сөйләштеләр. Радик Гыймаев, Марат Хөсәенов, Яңа Гасыр каналы, Мьянма Республикасы.